1966 елның 6 февралендә Иске Кулатка районы Иске Мастяк авылында дөньяга ике күркәм игезәк кызлар Нурия һәм Сурия туган булганнар. Бүген матур туган көннәрен каршылау мизгелләрендә үз әниләрен шын күңелдән кызлары Розалия һәм Рита, оныклары Денис, Данил, кияүләре Максим белән Руслан котлыйлар. Безнең яраткан кешеләребез Иске Мастяк авыл мәктәбен тәмамлап, Самара шәһәренең теге училищесына укырга кергәннәр. Аны уңышлы алтын медальгә бетереп, олы тормыш юлына чыкканнар. Бүген бәйрәмнәре көнне ихлас күңелдән ике кеше, бер жан булган якыннарыбызны котлап, җир шарының бар изге теләкләрен җиткерәсебез килә. Сезнең нинди чәчкә белән тиңлек икән яраткан кешеләребез. Сез бит безнең рәсемдә ясап куйган шикелле бик матур. Буйларыгыз зифа, акылларыгыз тулы. Сыкланып үзебездә яшибез. Күзләребез бер үк тимәсен гаиләләрегезгә. Ишегездә дә сезгә бары тик уңышлар гына юлдаш булсын. Сездәй сабыр холыклы, юмарт кешеләр бик аздыр. Гел барыбызны да ачык йөз белән каршылап алып озатып каласыз. Җылы сүзләрегез белән күңелләрне эретерлек итеп, авыр чакта таянычыбыз була аласыз. Без үзебезне бәхетледән саныйбыз, сездәй якын кешеләребез булганга. Котлыйбыз кадерлеләребез матур туган көннәрегез белән. Алдагы сезнең яныгызда якыннарыгыз, туган кардәшләрегез булсын. Гомере буе безнең барында онытмый яшәгез. Кадерледән дә кадерле, яраткан сез кешебез. Бүген котларга җыелдык бәйрәм белән сезне без. Туган көнегез бик яшь әле, белмибез күпме тулган. Дөрестән дә кадерлеләр пешкән җимештәй булган. Сылу йөзегездән елмаю бөркеп тора нурланып, йөри бүген ул өегездә шатланып, канатланып, күңелдәге дәртегез сүнмәсен, сүрелмәсен. Йорт капкагызга кайгы җиле гомердә бәрелмәсен. Юк сездән кадерле кеше, иң хөрмәтле, иң якын, һәммә безнең йөрәгендәдер бүген ут ялкын. Барыбызда котлар өчен ашкын аяныгызга, бүләккә җырны сайладык багышлап аны сезгә. Кадерле Сурия апа һәм Нурия апа, якыннарыгыз юллаган теләкләргә кушып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Yürgen sukmaklarga күптән инде карлар яуган, яны беткән ушаклардан тик яшьлегем истә калган. Хәтеремдә яшьлектәге танышулар, очрашулар, таң алдыннан җырлашулар, өйгә тиклем озатулар. Яшьлек bir җырлар узган әле, йөрәгемнең әрнүләре, бәлки басылыр әле, уфага bir җырлар узган әле, йөрәгемнең әрнүләре, бәлки басылыр әле. Көттемдeye әйткән сүзләр кабатланмый, үтте бик тул дистәләрдә, юк яшьлегем онытылмый. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле, йөрәгемнең әрнүләре, бәлки басылыр әле.
Яшілігіме қайтам бір жырлап тузам әлі Йөрәгемнең әрнүләре Уфамда басталар әлі Басталар бекен достарым Яшілігіме қайтам әлі бір жырлап тузам әлі Йөрәгемнең әрнүләре Бәлки басылыр әлі Уфама бір қайтам әлі бір жырлап тузам әлі Йөрәгемнең әрнүләре Сезнең белән басталар әлі Йөрәгемнең әрнүләре Уфада басталар